Hayırlı kеш efirde yanılıqlar, studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Ұнытырға хақыбыз yok. 22 июньде хәтер һәм кайгы көне билгеләп үтелде. Юл ябылды. Каян үтәргә? Мөслим күперендә капиталь ремонт эшләре башланды. Таубулла шыршак җиткән. Политехника техникумында чыгарылыш кичәсе үтте. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Июньнең 3-нче якшәмбесендә медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Районыбыз медиклары аны бүген табигать кочагында уздырды. Уеннар белән үрелеп барган җыр биюле бәйрәмдә район җитәкчелеге дә котлауларын җиткерде. Мөслим күперендә ремонт эшләре башланды. Күпер машиналар эчендә, җәяүлеләр эчендә ябылды. Суның икенче ягына чыгу өчен Нора Тастауылы аша урарга кирәк. Бу халыкта төрле фикерләр уятты. Теманы Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Күпер тирәсе иртәләрен Сабантуй мәйданын хәтерләтә. Бер артлы машиналар килеп туктый. Кемдер район үзәгенә ашыга, кайсы киресенчә күпернең бу ягында эшкә бара. Күпердә ремонт 2026 ел азагына кадәр дәвам итәчәк. Күпер безнең декабрь аена хәтлек эшләрне бетәчәк дип килешү бар. Һәм түзәргә кирәк була, сабырлык кирәк. Асылмалы юлга басмага таба анда юл ясалачак. Бүген инде менә договорлар, килешүләр бара. Без Казанда аны мин сөйләшеп кайттым. Анда щебенка юл булачак. Һәм инде 80 машина куярлык щебенка стоянка ясалачак. Җәяүлеләр һәм велосипедта хәрәкәт итүчеләр өчен Акыйласа Шапантон күпер ясалды. Бүген бирегә фотога төшү өчен дә кызыксынып килүчеләр бар. Бу күпер ябылу бер караганда шок ясады инде. Юллар бик начар. Бу тиге яклап, Нора Тасты яклап бер генә кайттым. Кичәгенә кенә көн сайын бу юллардан йөрсәң, машиналар таралып бетәчәк. Монда бу юлга килгәндә инде, монда стоянка була дип обещать иткәннәр. Стоянка ясаучы юк әле, юлы гел чокыр гына. Күп машинаның төпләре тия, хотя бы шуны тигезләп куйсалар бик яхшы булыр иде. Төзекләндерү эшләре барыга да карамастан, әле бүген дә күпер астында, аның янында йөрүче балалар да кызыксынучан өлкәннәр дә эшли. Төзүчеләр мөселманнарны төзекләндерү эшләре барган вакытта куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыралар. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 22 июньдә хәтер һәм кайгы көне билгеләп үтелде. 1941 елның бу көнендә Бөек Ватан сугышы башланган. Сугыш миллионлаган кешенең гомерен өзгән, балаларны ятим иткән. 80 ел үтсә дә сугышка бәйле хатирәләр онытылмый, онытырга хакыбыз да юк. Хәтер һәм кайгы көне уңаеннан Мөслимдә узган чаралар турында алдагы сюжетта. Мөслимлеләр сугышчан һәм хезмәтдан мемориаль комплексына Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алырга җыелды. Чарада катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин, Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссары Дашгынга санып сәламләде. 22 июньдә башланган сугыш ул тагын бер тапкыр менә безнең Россиядә яшәүче илләребезнең, милләттәшләребезнең бер төсле берләшү вакыты була. Но ничек кенә булмасын, алар инде бу җиңүне безнең өчен, безнең киләчәк өчен яулап алалар. Шуңа күрә 22 июнь без бер кашан да онытырга тиеш түгел. Язучы Фуат Садриев сугышчы баласы. Ул бала чагын искә алып, аш үлемнән алып калган әнисенә рәхмәтен җиткерде. Авыл калдык. Хатын-кызлар, әбиләр, бабайлар һәм яшүсмерләр кулына. Без инде әниләрнең итәгендәге балалар дип әйтергә мөмкин. Тәпи йөргәндән иде. Беренче безнең иң тиктергән нәрсә әлбәттә ачлык, ялангачлык һәм кыш көне җылылык җитмәү иде. Хатын-кызлар шундый авыр шартта безне тәрбияләп кеше итә алдылар. Безнең бүгенге матур тормыш ул инде безнең бабаларыбызның, әтиләребезнең, абыйларыбызның ватан парварлыгы аркасында үзләренең тормышларында кызганмыйча, шушы илебезне азат итү өстендә эшләүләре. Һәм инде бу вакытта тылда безнең апаларыбыз, әбиләребез, әниләребез үзләренең фидакар хезмәтләрен куйганнар. Шагыйрә Лилия Садриева шигырь укыды. Мөслим лицейын тәмамлаган Айнур Латыйпов чыгарылыш сыйныф укучылары исеменнән үткәннәрне онытмаска сүз бирде. Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм тылда хезмәт куйган әби-бабаларыбызга рәхмәтен җиткерде. Безнең алда якты киләчәк. Тиздән төрлебез төрле якларга таралыр. Кемнәрдер югары уку йортларына кереп, кайберәүләр армия сафларына басар. Әмма кайда гына булсак та, без тарихны беләбез һәм үткәннәрне онытмабыз.
Илебезне дошманнардан азат иткән ветераннарыбызга, сугышта һәлак булганнарга, билгесез югалганнарга, тылда авыр хезмәт иткәннәргә рәхмәтебез чиксез. Вәхшәтле еллар безнең ил өчен бик тирән кайгылы ис калдыра. Әле һаман да безнең районнан китеп хәбәрсез югалган якташларыбыз бүгенге көндә исемнәре билгеләнә һәм туганнарына барып җитә. Еллар үткән сайын бу көннең мәгънәсен, эчтәлеген тирәнрәк аңлый барам. Бабам Бөек Ватан сугышында һәлак булган. Аның бер туган ике инесе үзебезнең ватаныбызның имәнлеге өчен, аның азатлыгы өчен башларын салган. Һәм әткәнең бер туган инесе бер тапкырда әтисен тере көе күрмәгән көе, ул инде гомер буе әрнеп, әти дип әйтергә тилмереп үсәбез бит, үстек, яшәдек дип гәннәренең мәгънәсенә мин тирәнрәк төшенә барам. Сугышта һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Аннан соң чарада катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә чәчәкләр салды. Кич мемориаль комплекста хәтер шәме акциясе үтте. Халыкның күңеленә, бигрәк тә яшьләребезгә менә шушы әби-бабайларыбызның батырлыгын, менә шушы сугышта үзләрен аямыйча, үзләренең бөтен булганын фронт өчен, җиңү өчен биргән әбиләребезнең тагы бер кат искә төшерү өчен. Аларның рухына күпмедер дуга да булып барсын иде. Һәм аларның даны һәркем мәңгелек булсын иде. Менә 80 ел үтсә дә, аның кайтавазы һаман безгә килеп тора. Хәзерге көндә дә безнең менә сугыш бар әле, һаман Бөек Ватан сугышында югалган бабабыз Баһаутдинов Сәрвәрдин Баһаутдиновичны хәбәрсез югалган дип җөридек. Сталинград сугышында дип аның изен эзләп таптык. Менә Ржев шәһәренә барып, шунда аның мәрхүм вафат булганын белдек. Шунда урынын билгеләдек. Район башлыгы хәтер һәм кайгы көненең әһәмияте турында сөйләп, әлеге дата уңаеннан узган чараларда актив катнашкан райондашларга рәхмәтен җиткерде. Иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов Бөек Ватан сугышына бәйле вакыйгаларны хәтердә тотуның әһәмияте турында сөйләде. Балалар, өлкәннәр, чарада катнашучы һәркем шәмнәр кабызып алардан хәтерлибез, помним сүзен язды. Һәркем илкеннәргә тынычлык, иминлек теләде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз ватанпәрвәр улларын онытмый, алар турында истәлекләрне хәтерендә саклый. Яңавыл авылында Виктор Сергеев яшәгән йортка элмә такта куелды. Виктор Чечен Республикасында хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Элмә тактаны ачу тантанасына Виктор Сергеевның туганнары, дуслары гына түгел, авыл халкы, райондашлары да килгән иде. Шул хакта Фәридә Гайнетдинова репортажында. Виктор Сергеев 1982 елның 4 июлендә Рита һәм Иван Сергеевлар гаиләсендә икенче малай булып дөньяга килә. 1989 елда Яңавыл гомуми белем бирү мәктәбенә 1нче сыйныфка укырга керә. Мәктәптә уку елларында ул үзен тырыш, белемгә омтылучы укучы итеп таныта. Мәктәпнең район үзәгендә үткәрелә торган чараларда, спорт ярышларында актив катнаша. Йөгергәндә үкчәсе генә ялтырап тора дип әйтәләр бит. Менә Виктор турында әйтелгәндер инде ул. Вот йөгерә иде ул. Марафонга дәсәш безне нигә алып төшә иде соревнованиега. Вите шобайды, мин кайда шунда ярты юлда алып кала идем инде хәл бетеп. Вите килә озакка хәтле. 1999 елда мәктәпне уңышлы тәмамлаган Виктор Сергеев Әлмәт шәһәрендәге политехникумга укырга керә. 2002 елның 14 декабрендә Россия Кораллы көчләре сафында хәрби хезмәткә чакыру ала. 2003 елның 13 июлендә Чечен Республикасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Бу шараны инде шундый игътибар белән кабул иттеләр авыл кешеләре. Һәм инде мөмкинлеге булган һәрбер кеше бөтен эшен ташлап бүген шушында килде. Чөнки Витя безнең күңелләребездә якты истәлекләр калдырган егет. Шундый акыллы семьядан, гади, мөлаем, ихтирамлы, игътибарлы, эшчән егетебез Чечен сугышында вафат булды. Виктор Сергеевның шаһит киткәненә дә 22 ел үтеп бара. Ләкин аның якты истәлеге, кыска гына гомерендә кылган матур гамәлләре райондашлары, дуслары, классташлары, барлык авылдашлары күңелендә яши. Спасибо, Рита, Сергей. За Витю хорошего парня воспитали.
очень отзывчив был, добрый. Ну и всем остальным спасибо, что пришли. Не забываем, не надо забывать. В дальнейшем тоже будем всегда вспоминать. Того buluşup тұрауыз, еткен сөзі айтса келіп жетеміз, buluşабыз. Виктор Сергеев яшәгән йортка Элмәтакта куюш арасында район җитәкчелеге, Әфган, Чечня сугышы ветераннары һәм локаль сугышларда катнашкан хәрби хезмәт ветераннары, мәрхүмнең туганнары, классташлары һәм дуслары катнашты. Ватан чакырганда шушы изге бурычын үтәргә киткән егетебез инде усудан мондый егетләр бик күп. Викторның, ягънисе Рита апа сезгә саулык телибез. Инде икенче улыбызда менә бүген көндә СВОда булу. Ул инде шушы гаиләдә ничек иттереп батырлар тәрбияләүгезне күрсәтә. Виктор Сергеев яшәгән йортка куелган истәлек тактасын Чечен Республикасында хезмәт иткән егетләр үз көчләре белән булдырганнар. Шарага да алар бер төркем булып җыелып килгәннәр иде. Районда беренче тапкыр Чечен сугышында сугышында катнашкан егетләр безнең беренчесе халык булган Чечен сугышында бүген Нурел Токташева безне хезмәт иткән бар кунакларга бик зур рәхмәт. Ритапа сезгә шундай батырлар үстергән өчен. Яңаусал җирлеге башлыгы Галина Романова, мәгариф ветераны Гусина Пискунова, Викторның күршесе Зоя Николаева да Виктор Сергеев хакындагы истәлекләре, җылы хатирәләре белән уртаклаштылар. Элмәтактаны ашу өчен район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов, Чечен һәм Әфган сугышы ветераннары чакырылды. Элмәтактаны каплаган япма чалганнан соң чарада катнашучылар аның истәлегенә чәчәкләр куйдылар. Фәридә Гантинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләре уза. Мөслим политехник техникумын тәмамлаучылар да чыгарылыш кичәсе үткәрде. Күңелле дә, Ямансуда бәйрәм мактау, рәхмәт сүзләренә бай булды. Яшь белгечләрне тәбрикләргә район җитәкчелеге дә килгән иде. Быел политехник техникумда 65 укучы тәмамлады. Алар авыл хуҗалыгы техникасын һәм җиһазларын эксплуатацияләү һәм ремонтлау, автомобильләрне ремонтлау һәм аларга хезмәт күрсәтү мастеры, пешекче, кондитер белгечлекләре буенча имтиханнарын уңышлы тапшырдылар һәм тантаналы рәвештә кулларына диплом алдылар. Укучыларны тәбрикләргә район башлыгы Альберт Хуҗин, әти-әниләре һәм якыннары да килгән иде. Үзенең тормышында матур югары максатлар куйганда гына яшәү кызык. Бәлки максат белән бүген ничектер булса бер чашка чәй эчәргә я кофе эчәргә дигән ул максат түгел. Шулай бит инде. Менә сез бер зур тормышта булган бер зур максатыгызны бүген инде үтәдегез. Инде кемдер 4 ел укып, кемдер 3 ел укып, кемдер 2 ел укып дип әйтмәйме? Сез инде менә бүген дипломлы специалистлар булып чыгасыз. Техникум директоры Илнар Миргалимов, башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова һәм мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина да укучыларга изге теләкләрен җиткерделәр. Киләчәгегез матур булсын, егетләр, кызлар. Мөслимебез горурлыгы булып, алга атлабыз. Инде сезне өлкәнәйгәч тә шушында матур традицияләрне саклап яшәүегезне күрергә язсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Чыгарылыш төркем укучылары үзләре дә техникум коллективына, әти-әниләренә рәхмәт сүзләрен әйттеләр. Үзебезнең укучыларга инде киләчәктә үз юлларын табып, сәламәт булып, үзебезнең районга кирәкле белгечләр булып кайтуларын теләп калабыз. Алар үз балаларын сыман инде аларны тәрбияләп, 4 ел буе тәрбияләп, үстереп, белем биреп хушлашуу бик авыр. Мен 212 группаны тәмамлыйм, эксплуатация и ремонт сельхозтехники. Былай не инде, әзерәк бер жылдырда. 4 ел укыдык все-таки. Бүтән укытучыларга да бик зур рәхмәт. Бездән кеше ясаган өчен, әйбәт белемнәр биргән өчен. Һәр төркемнең әти-әниләре укытучыларга тырыш хезмәтләре өчен ихтирамнарын җиткереп, рәхмәт сүзләрен белдерделәр. Бәйрәм чарасы район үсешчәннәренең матур җырлары белән үрелеп барды. Фәридә Гантинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим туган якны Ирәнә музейының күргәзмәләр залы бердә буш тормый, җәй айларында биредә читтән кайткан кунаклар да еш була. Бу атнада музейда яңа күргәзмә ачылды. Күргәзмәне ачу тантанасында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Bunlarına hürmet çınıktırdı, ağırlıktan sağılıp düşmedik. Күргәзмәдә рәссам Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, ЮНЕСКО Халыкара рәссамнар федерациясе, Россиянең һәм Татарстанның рәссамнар берлеге әгъзасы, Бакый Урманчы исемендәге премия лауреаты Рият Захретдин улы Мөхәммәддинов иҗат иткән картиналар урын алды. Күпме эш эшләнгән.
Бу бит бер көнлек кенә эшнең нәтиҗәсе түгел. Еллар буе менә музейда булдык, Дон музейында. Монда халык эшчән батыр халык, белмәде. Ул күңелгә шуга да ятышлы. Һәр картинага зур иштәлек салынган, һәрберсе алдында бик тирән уйларга бирелеп озаклап басып торырга була. Рият әфәнденең әсәрләренә шундый бәя бирделәр беренче тамашачылар. Тукай анда Уральскийдан кайтып килә. Ул йөрәгенә ак кагаз кулын куйган. Аның йөрәге тугы шигырьләр, ул аны үзенең туган җиренә, Казанына алып кайта дип күзалына китердем мин. Рият Мөхәммәтдинов Башкортстанның Мәчетле районы Яңа Мөслим авылында туган. Тормыш иптәше Сәгыйдә Сиражиева шулай ук рәссам, Метрей авылы кызы. Аның да картиналары Мөслимдә күреп булачак. Бик безнең Мөслим районында мондый күргәзмәнең әле булганы юк иде. Аның эшләр белән күптән кызыксынып, ниһаять аның буш вакытын сөйләшеп, менә без бер айга аның күргәзмәсен сөйләштек. Кичә бик матур ачылу тантанасы булды. Һәм бу күргәзмә әле июль ае дәвамында булачак безнең музеебызда. Кемнәрнең инде шушы матурлыкны күрәсе, шушы хис белән азрак кына да янасы килсә, аларны без үзебезнең музеебызда көтеп калабыз. Рият Мөхәммәтдиновның картиналары нәфислеге, төгәллеге, сәнгати бурычны үзенчәлекле итеп шиша белүе белән уникаль. Бирегә ичке дөньяны баетырга, тормыш кыйммәтләре турында тагын бер кат уйланырга, гаилә белән килергә кирәк. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызда матур гаилә кырып бәхетле яшәүче гаиләләр аз түгел. Шундый гаиләләрнең берсе Татшуран авылында яши. Фаягыл һәм Әбүзәр Гайнетдиновлар 55 ел бәхетле гомер итә. Алар быел Зөбәрҗәт туйларын билгеләп үткән. Фаягыл апа белән Әбүзәр абыйның мәхәббәт һәм гаилә тарихы турында. Алдагы сюжетта. Язмыш сине очраштырам дисә, икең илнең ике пишмагында булсаң да очраштырырга, кавыштырырга җаен таба. Әбүзәр абый белән Фаягыл апага да һич уйламаганда, көтмәгәндә очрашырга насыйп була. Фаягыл кунакка кайткан нидән укыган җиреннән монда күршеләргә килгән. Аны минем энекәш, минем абый бар, таныштырам сезне дип килгән. Таныштык та инде. Забан нигә 8 мартка өйләнешек дигән идем дә. Мин ди укучыларымны класстан классны укытып бетереп чыгармыйча беренче күйәүгә чакмыйм ди. Ул мине үссүзлектән булучы булам. Фаягыл апа исә Татшураннан бик еракта урнашкан үрнәк авылы кызы. Авылда 7нче сыйныфны тәмамлагач, Минзәлә педагогия училищесына укырга керә ул. 64 елда тәмамлап, 18 яшемдә укытучы булып эшли башладым. 6 ел буена Тойгылда да эшләгән чагында комсомол секретары булдым. Аннан соң Буханга кайткачтын өстәмә эш итеп старший пионер вожатые укытудан тыш. Ул чагында алар бөтенсе дә бушка. Гаилә коруларының беренче көненнән үк Фаягыл белән Әбүзәр Гайнетдиновлар гаилә тормышын паралап тарта башлыйлар. Иртә таңнан торып бергәләп терлекләр, кышкыртларын карауга, берсе мәктәпкә, икенчесе урманга ашыга. Кич җиткәч тагын бергәләп йорт эшләрен башкаралар. Шулай итеп уртак гаилә тормышы үз агымы белән дәвам итә. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек биргән. 20 көйәнтә кыйдан Кашыдага кыйдан су ташыдым. Мәктәпкә киткәнче бер мәртәбә малларны карап китәдерим Әбүзәр өйдә булмаганда. Аннан соң инде кайткач мал-туарларны карыйсың бит инде. 20 ел Хуҗамаланкәй белән, Биянай белән яшәдек. Аллаһка шөкер. Бүгенге көндә мин әнкәйне уйлыйм да заманына күрә бик усал карчык дигәннәр ие. Ул заманы шундый булганга күрә тиге кырыслыгы булгандыр инде. Бер вакытта да без аның белән тиге талашып, сугышып тормадык инде. Газеталарда да безнең әти белән әни бер сүз дә әйтешмәделәр дип яталар. Не может быть дим. Әз генә булса да була ул барыбер. Була, но ошу саклама тиге иштә ошу саклап индәшмичә йөрүгә барып җитмәскә кирәк. Безнең алай әйткән булмады. Әз генә әйткәләшсәк тә
ойрым жоқлағаныбыз да болмады, бір қашанда. Шәхси хаталарында күпләп маллар үстереп, кышкыр тасырап, һәр көнне үз куллары белән корган тормышны матурайту, тагында уңайлы һәм нурлы итү өчен тормыш арбасын бергәләп тарталар Фаягил һәм Әбүзәр Гайнетдиновлар. Бүген инде алар бергәләп таптык, бергәләп кырдык, бергәләп эшләдек дип, үз булдырган дөньяларының матурлыгына, иминлегенә сокланып гомер итәләр. Тұрмыштағы, хужалықтағы іш көпшілік хатын қызда. Но тұрмышын алып бар ират қолында болырға тиіш. Ол теге нетуден түгіл, кемсетуден де, түбеншілік етуден де түгіл. Кімде болса, ират болса, лучшырақ бола. Тұрмышын бару. Біз шулай yaşadık. Олай хатынға ақшаны қайтарып беріп, мен жаңадан берейін де естөнке дегені біз болмады. Ол да зарплатасын ала, мен де зарплатасын алам. Тұрмышта битинде нәрсегіне әйтсең де тұрмышының хужасы иркіш болырға тиіш. Усал мол, орташа характердағы кіші мол, нешік деп әйтеймен, диол қобылса да, бір ират бірінші орында ол жетекші болырға тиіш хужалықта. Әхватын қыз бұйсынған болып яшисің, өзіңінікін ішлейсің, ләкин бір хужа иркіші. Гаилә құруларының 2нче елында яшь барны сөендіріп беренче уллары алмаз дөньяга килә. Гаилә кесәсе тагында тулыланып китә. Озакламый тагын бер улларын Фәндүз 1978 елда кызлары Гүзәлне алып кайталар. Балалары да үзләре кебек тырыш, хезмәт сөючән булып үсә аларның. Ну без икебез дә эшкә киткәч, әби белә булдылар инде, әрби тәрбиясе булды, бик тәртипле булып үстеләр. Балалар бакчасы булды, Аллаһка шөкер. Балалар бакчасы булды. Балалар безгә бернинди кыенлык күрсәтмәделәр. Әйбәт укыдылар, тәртипле булдылар, эшләделәр. Өйдә менә ул хәтле хуҗалыктагы эшләрне алып барырга эшләштеләр. 55 ел матур гомер итүче Фаягил һәм Әбүзәр Гайнетдиновлар еллар узган саен мәхәббәт тә, ярату да кимеми диләр. Ә киресенчә тагын да арта һәм ныгый гына бара диләр алар. Бик рәхәт. Аны безнең инде яшьлекләр акчасы да моңа таякка эшләү булды. Ул чагында бик авыр булды әлбәттә. Менә гомернең үткәне хезмәт белән үтеп киткән икән. Бер мизгел кебек. Әйе, бер мизгел шикелле генә икән. Тормышның кадерен белеп яшәрү җитәрлек үк булмаган икән. Гел эш белән генә үткән икән вакыт. Дип әйтмибез. Мен үзем концертларда катнаштым. Спектакльләр куйдык. Әбүзәр каршы килмәде. Инде пенсиягә чыккачтан әле 6 ел Сүбмәздәр клубында йөрдем. Тормышның кадерен біліп яшәү ныграк кирәк. Бер-береңнең кадерен біліп яшәү ныграк кирәк. Бер-береңә хөрмәт күбрәк булырга тиеш. Авылыбызда иң күркәм гаилә, иң күп кешеләрне кунакка кабул итүчеләр. Нинди генә кеше кирсә дә, колтыктан киләм, иркәнештән киләм, Мөслимнән киләм, һәр вакытта йөзләре ачык. Пример булырлык гаилә. Балалар тәрбияләүдә дисеңме, үзенең хезмәтенә тап төшермичә намус белән эш итү дисеңме, бияндай белән яшәде, бик матур яшәделәр, аларны да тәрбияләделәр, үзенең әнисен дә менә Әбүзәр тоже шулай. Үз өйләрен генә карамадылар. Кем нинди ярдәм сорый, һәммәсенә куллан килгән кадәр эшләде. Бүген Фаягил һәм Әбүзәр Гайнетдиновлар бәхетле картлыкның иң матур чорында гомер итәләр. Бәхет алмаларын шулай уатмыйча бөтен түгәрәк килеш саклыйлар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.